Ган Әби Хурайрата кала, кунна нусалли маа Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям аль-Иша. Әби Хурайра хәбәр итә, без бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям белән ястү намазын укыдык, Гыйша намазын укыдык. Фәйзә сәҗәдә васабал Хасан вал Хусайн галя захрихи. Һәм пәйгамбәребез сәҗдәгә киткәндә, аның оныклары Хасан ва Хусайн, Хасан белән Хусайн аның аркасына сикереп менәләр иде. Хасан Хусайн, белгәнемчә, э, пәйгамбәребезнең кызының Фатима э, һәм э, Алиның балалары, ягъни пәйгамбәребезнең оныклары. Һәм пәйгамбәребез сәҗдәгә киткән саен, сәҗдә иткәч, алар аның аркасына икесе дә сикереп менәләр иде. Вайза рафага расаху ахазахума биядихи мин хальфихи агзан рафикан. Һәм инде пәйгамбәребез сәҗдәдән торганда, аларны артлар, артыннан кулы белән әкрен генә йомшак кына алып алып куя иде. Фавадахума вадган рафикан. Һәм куйганда да аларны әкрен генә куя иде. Фәиза гада гада. Һәм ул кире сәҗдәгә киткәч, алар кире аның аркасына менеп менеп утыралар иде. Фәләммә салла ва дагахума аля фахизайхи. Һәм инде намазын укып бетергәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Хасан белән Галине аллар алдына утыртып куйды. Хасан белән Хусайны Хусайнны алдына утыртып куйды. Вахидан хуна, ха хуна, ва вахидан ха хуна. Берсен бер аягына, икенчесен икенче аягына. Кала Абу Хурайрата радияллаһу анху, фаҗиту факульту я Расулаллаһ, әла асхабу бихима иля уммихима. Һәм Абу Хурайра әйтә, радияллаһу анху, һәм мин пәйгамбәребез янына килеп, саллаллаһу алейхи ва саллям әйттем, әй Аллаһның илчесе, мин боларның икесен әниләренә илтимме? Калә лә. Фәбаракат фәбаракат баркатун. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи юк диде һәм шул вакыт яшен яшнәде. Һәм шул вакыт яшен яшнәде. Факаля илхака би уммихима би уммикум би уммикума. Һәм яшен яшнәгәч пәйгамбәребез Хасан белән Хусайн әйтте, йөгерегез әниегезгә, йөгерегез әниегезгә. Фәмә зәлә ямшияни фи сауиһа хәтта дахаля иля уммихима. Һәм алар ян белән, ягъни Хасан белән Хусай шушы яшен утында әниләре янына кергәнчегә кадәр чабуларын дәвам иттеләр. Чабуларын дәвам иттеләр. Бу хәдистә пәйгамбәребезнең балаларга карата йомшаклыгы. Күз алдына китерәсезме? Ул имам, ягъни намазда имам, ул патша, ул Аллаһның илчесе, ягъни аннан да дәрәҗәләр, дәрәҗә, хакыйкать, хакыйкый дәрәҗә бар тик анда. Иң дәрәҗәле кеше бу дөньяда ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуңа да карамастан, аның шушы ике оныгы аның аркасына сикереп менеп уйнадылар һәм ул аларны сугып та төшермәде, кыйнап та җибәрмәде, куллары белән әкрен генә алып җиргә куйды. Шулай ук э, бүген э, бүген без без кызганычка каршы мәчеттә, хәтта мәчеттә, өйләребездә дә безгә намазда балаларыбыз килсә, э, кычкыра башлыйбыз, аларны сүгә башлыйбыз, суга башлыйбыз. Шулай ук бу хәдистә бу хәдис намаздагы хәрәкәтнең намазны бозмавына дәлил булып тора. Күп кешеләр ялгышалар. Ягъни ниндер мәзхәбтән ниндер фикер алып, намазда хәрәкәт ярамый диләр. Менә дәлил. Намазда хәрәкәт намазны бозмый. Э, әлбәттә, намазда әгәр дә кеше бер сәбәпсез хәрәкәт ясый икән, бу бу намазны боза. Намазда хәрәкәт ясарга ярамый. Ләкин э, намазны саклау өчен хәрәкәт намазда тыелмаган. Һәм намазны саклау өчен хәрәкәт намазны бозмый. Мәсәлән, мисал итеп әйтергә кирәк. Мисал итеп әйтәбез, әйтик, кешене э, кешенең берәр җире ау, э, э, мәсәлән, берәр җире кешенең авырта. Я инде аңа берәр нәрсә кунып аны тешли. Шул вакытта аны куып җибәрсә, ул бит ул бит аны куып җибәрсә, ул аның намазын боза, ул аны турында уйлаячак. Шуңа күрә ул аны куып җибәрсә дә, ул аның намазын бозмый. Я инде мәсәлән, аның намаз укыганда сутр каршыннан кеше үтә. Шул кешене туктатса, кулын сузып, я инде алга адым атласа, ул аның намазын бозмый. Шулай галимнәребез әйтә, хәтта син намаз укыганда ишегеңә шакысалар дагын, башка ачыр кеше булмаса, кыйбладан борылмыйча кына, кыйблага таба карап, шунда ишеккә таба барып, ишекне ачып, кире намазга басырга ярый. Кире намазга басырга ярый. Шуңа күрә намазда, әгәр дә намаз өчен хәрәкәт ясала икән, бу намазны бозмый. Бигрәк тә, мәсәлән, мәчеттә кайвакытта хатын-кызлар, я инде ирләр кечкенә балаларын алып киләләр дә, намазда балалары акыра-акыра елый башлый. Һәм алар алар шушы балаларына тияргә куркалар, намазлары бозыла дип. Юк, шул баланы кулына алса, тынычландырса, ягъни аның намазы бозылмый. Менә бит пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Хасан белән Хусайны аркасыннан алып җиргә әкрен генә төшерде. Дәвам итәбез.